Салават күпере белән кешенең тән төзелешен өйрән. Гномнар иленә сәяхәт ит. Сизү органнары белән таныш. Теннең ян яклары әче һәм тузлы тәмне, ұшы баллыны, әтебе ашы тәмне туя. Ә менә 10,000 ел элек кенә бар кешеләрдә көрән күзле булган. Тире 3 катламнан тора. Алар эпидермис, дерма һәм гиподерма. Тәнеңне һәм битеңне өйрән. Ә бу нәрсә? Борын. Дөрес, бу борын. Гаиләдә кемнәр барлыгын бел. Бабай, әби, әти, әни, сеңлем һәм мин. Кызыклы видеолар кара, мавыктыргыч уеннар уйна, матур шигырьләр укы. Әлифбаны күңелле итеп өйрәнүеңне дәвам ит. Габриэл бака, сен минем әтине күрмәдеңме? Ул гөмбә ишнәп сихерләнде. Аңладым. Шулкын, рия, иңгез, мингез. Бу сүзләр бит барысы да д хәрефенә башланырга тиеш. Шәп җырлар җырла. Безнең белән рәхәтләнеп күңел ач.